Есенмісіз эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Лилия Гатина алга койбер темалар турында. Изгілік қылда суға солы шолыш мәкерлері һәм табиблар Мариупольдан келген балаларға ярдәм итә. Луганск һәм Донецктан күченүчеләр дә игътибар үзәгендә булачак. Шолы ширкәүләрендә шәһәрдәшләр кирәк яраклар җыю белән мәшгуль. Эшмәкәрләр проблемаларын уртага салып сөйләшә алачак. Шолда файдалы мөхит проекты эшли башлады. Шол эшмәкәрләре һәм табиблар Мариупольдан күченеп килгән гаиләләр тормышына битараф түгел. Шәһәребезнең тегү фабрикасы һәм күз клиникасы балаларга үз ярдәмен тәкъдим итә. Киләсе атнадан балалар мәктәптә укый башлаячак. Теманы хәбәрчебез Лилия Хәбибҗанова дәвам итә. Мариупольдан күченеп килгән балалар мондый җылы мөнәсәбәткә шок каттылар, ди тегү фабрикасы директоры. Балаларга мәктәп киеме кирәклеген белү белән Алла Семенова күп тә уйламыйча ярдәм итәргә була. Бер көн эчендә ул 40лап баланы киендерә. Кызларга һәм егетләргә мәктәп формалары бүләк итә. Все мы мамы, и поэтому мы не можем не сопереживать. Конечно же, особенно деткам, они сейчас нуждаются в нашей защите, поддержке. И поэтому у нас город очень многонациональный, да, и дружный. И я думаю, что очень много людей захотят помочь. Мәктәп формасын уку йорты стиленнән чыгып сайлыйлар. Кызларга итәк, блузка, жилет, малайларга күлмәк, шалбар, жилет белән галстук бүләк итәләр. Ярдәм итәргә шәһәребезнең күз клиникасы да теләк белдерде. Укуга керешкәнчә офтальмологлар балаларның күзләрен тикшерәчәкләр. На сегодняшний день появилась возможность, да, пригласить детей, которые вот у нас приехали с Мариуполя, вот, для того, чтобы посмотреться в нашей клинике, подобрать очки, вот, провести им лечение. Все это в рамках бесплатной акции для них. Вот. Ну, в дальнейшем наблюдать, возможно, даже их кто-то, может быть, останется в нашем городе. Жемчужина санаториясында вакытлыча урнашкан балалар 14-нче гимназиядә укыячак. Камаз-Жылбытта торучылар исә 13-нче мәктәптә белем алачак. Хәзерге вакытта тиешле документлар әзерләнә. Киләсе атнадан балалар парта артына утырачак. Лилия Хәбибҗанова, Ленар Султанов, яңалыклар. Шолы православие җәмәгатьчелеге Луганск һәм Донецк халык республикаларынан мәҗбүри күченүчеләр өчен беренче кирәкле әйберләр җибәрүне дәвам итә. Шәһәр халкы аларны Боровецкий һәм Орловка ширкәүләренә, шулай ук Георгий Победоносец храмына китерә ала. Хәзерге вакытта яңадан әйберләр җыю игълан ителде. Шоллар ничек ярдәм итә ала? Толырак алдагы материалда. Бу инде Донецк һәм Луганск халык республикаларында яшәүчеләр өчен әйберләрне беренче тапкыр гына җибәрү түгел, элегрәк Ростовка гуманитар ярдәм булу үзәгенә һәм Белгородка 2 йөк машинасы киткән иде. Хәзер өченчесе әзерләнә һәм янәдән кием салым һәм аяк киемнәре җыю игълан ителде. Жители освобожденных территорий, в основном люди крупные, пожилого возраста, обувь нужна без каблука. Одежда, начиная от 50-го и выше, что мужчины, что женщины. Одежда на 44-46 размер женская, мужская у нас есть. Мы в коробке их сложили, она у нас есть. Мы это отправим. Нужно на корпулентных граждан. Одежда, обувь. И, естественно, детская. И детская просит резины сапоги. Вот Эрикс водород деньги кто принес. Мармеладку в пакет сложили. Все склеили, все отправляем. Тик Луганск һәм Донецк халык республикалары халкына кием генә түгел, беренчел кирәк яраклар да алып килергә мөмкин. Шулай ук акчалата ярдәм дә күрсәтеп була. Аларга оештыручылар тиз бозылмый торган продуктлар сатып алачак. Я предлагаю жителям нашего города приносить вот пожертвования, что я сказала, все, что необходимо для детей, памперсы, питание и средства гигиены, и одежду, которую я сказала, к нам в Боровецкий храм. С 8 часов до 20 часов они могут отдать это охране. Если хотите передать лично мне в руки, вторник, четверг, воскресенье с 10 до 13 часов, ну вот в эти дни до 17 часов я нахожусь в пункте выдачи одежды. Шәһәр халкы әйберләрне Боровецкий һәм Орловка ширкәүләренә, шулай Георгий Победоносец храмына китерә ала. Кием салым һәм аяк киеме яңа булырга тиеш дип билгеләп үтә оештыручылар. Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалыклар.
Статистикаға көз салайық, Татарстанда соңғы тәулікте коронавирус инфекциясы юқтыруының 258 яңа ұшырауға ашықланған. Татарстан Республикасы сәлемәтлік сақлау министрлігінің матбуғат қызметі хабар еткенше, 20 кіші хастаханәгә ұзатылған, 18 яшқа қадәргі балалар 17 кіші деп искертілер ведомствода. Ең көп ауырушылар Қазанда 91 кіші, һәм Яршалыда 16 кіші. Шул айтып 8 апрельға Татарстан бойынша 132.453 тірілген, 538 узған тәулік. Яршалда файдалы мұхит проекты эшли башлады. Ул эшмәкәрләргә ярдәм итүгә юнәлдерелгән. Беренче очрашуга 40-тан артык бизнесмен җыелды. Анда алар ярдәм чаралары турында үзләрен кызыксындырган барлык сорауларны бирә алдылар. Толырак мәгълүмат алдагы материалда. Бизнес үшін ауыршыр пандемиядан ук башланды. Әле күптән түгел генә эшмәкәрләр локдауннан һәм аның нәтиҗәсеннән соң үз хәлләренә кайта башлады. Әмма икътисадка яңа каршылыклар үз артыннан яңа проблемалар китереп чыгарды. Импортная косметика подорожала как на 50–60%. Наша отечественная, несмотря на это, что как бы должна держать цену, она подорожала на 90%. Вот. Мы заблаговременно купили расходный материал и косметику, и поэтому у нас есть за спиной багаж. На этот же период, примерно прошлого года, у нас практически были сформированы группы. На этот период, в этом году, мы, конечно, видим, что меньше заявок. Но это связано как раз с опасением людей, с их обеспокоенностью в нестабильности финансовой. Күпкенә эшмәкәрләрдә курку һәм борчылу бар. Шуңа күрә файдалы мөхит проектында юристлар һәм икътисадчылар гына түгел, психологлар да катнаша. Но сейчас, находясь все-таки в данной ситуации, да, у многих возникают определенные тревоги, определенные страхи, и общаясь в своей среде, в такой же среде предпринимателей, конечно, многие получают поддержку. Проект кысаларында мәгълүмати һәм психологик ярдәм алуына түгел, партнерлар, клиентлар яки тәэмин итүчеләрне дә табарга мөмкин. Возможно, из этих же предпринимателей какие-то образуются коллаборации, которые еще расширят количество рабочих мест. Ну и, конечно, нам хочется усилить бизнесы, потому что это в наш бюджет приток финансов, потому что каждый предприниматель является налогоплательщиком. Эшмәкәрләрнең мондай очрашулары атна сайын булыр дип планлаштырыла. Алар бер-берсенә ярдәм итә, мәгълүматлар белән уртаклаша һәм белгечләрдән киңәшләр ала алачак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Әгәр сезне дә борчый торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp ашада юллый аласыз, фото һәм видеоларыгызны 8939-311-31-31 номеры буенча көтеп калабыз. Безнең җырчы, безнең буын, Күңел радиосы татар җырларын башкаручылар арасында шундый исемдәге бәйге игълан итте. Конкурс татар җырларын популярлаштыру, сәләтле башкаручыларны ачыклау һәм аларга ярдәм итү, аларның иҗади потенциалын үстерү максатыннан үткәрелә. Толырак киләсе материалда. Безнең җырчы яңа буын бәйгесе Күңел радиосының 25 елга уңайнан яңа проект. Моннан күп еллар элек Шалтыва телерадиокомпаниясе безнең җырчы дип аталган күләмле бәйгене уздырган иде инде дип бүлешә Ришат Хаҗиев. Тик бу елның оештыручылары бәйгенең бераз эчтәлеген һәм исемен үзгәрткән. Катнашучылар шактый күп иде һәм бу республика күләм бәйге генә булса да, ләкин шуңа да карамастан республикабызның барлык районнарыннан да заявкалар, гаризалар килде дип әйтергә кирәк. Һәм шулай әлбәттә инде Татарстаннан читтә яшәүче радио тыңлаучыларыбыз да, милләттәшләребез дә катнашырга булдылар. Мәсәлән, Пермь, Ульян якларыннан актив рәвештә гаризалар килде. Һәм инде әлбәттә финалистлар арасында республикабызның барлык районнарында яшәүчеләр дә бар, һәм әлбәттә читтә яшәүчеләр дә булачак. Финалга чыгучыларны мәртәбәле жюри әгъзалары сайлап алды. Алар арасында 22 яшьлек Алина Шихапова. Инглиз теле һәм татар телләре укытучысына укыса да, күңелем белән гел иҗатта дип бүлешә Алина. Финалга Эльмира Нагимова репертуарыннан җыр сайларга булдым. Эльмира Нагимованың иҗаты белән мин күптәннән таныш һәм миңа аның җырлары бик ошый. Конкурстан инде мин яңа танышулар көтәм. Ниндидер тәҗрибә алу. Конкурсның финалы 17 апрель көнне 16 сәгатьтә Яршалы шәһәренең энергетик мәдәният сараенда узачак. Чарада махсус кунаклардан Илнат Фархуллин, Зөфәр Билалов һәм Зәйнәп Фәрхәдинова, шулай ук Айдилә Вахитова да көтелә.
Иртәгә изге Рамазан айының 8-нче көне сәхәр ашауны түнгі 2 сағат 19 минутқа қадар тамамларга кирәк. Авыз ачу вакыты 18 сағат 24 минутка туры килә. Рамазан айында Коръәнгә хатым кылалар, ягъни тулысынча укып чыгалар. Аллаһы Тәгалә изге китапны укыган кешегә дә, тыңлаучыга да саваплар вәгъдә итә. Ураза вакытында саваплар берме-бер арттырылып языла. Шуңа күрә әлеге фурсатны қолдан ычкындырмыйк, тоткан уразаларыгыз һәм кылган изге гамәлләрегез кабуллардан булсын. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматларыбыз иде. Мине Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 11 по 16 апреля. ТЦ Грин, первый этаж. С 12 по 16 апреля приглашаем на выставки «Стройэкспо Татарстан». Строительство, инженерные сети, ремонт, архитектура, дизайн. ВЦ «Экспо Кама». Цифровые слуховые аппараты в наличии в центре Слуховидекс. Широкий ассортимент от бюджетных до премиальных моделей. Телефон 22 2062. Частная скорая помощь «Медицина-24» предлагает услугу «Выезд врача на дом». Консультация, лечение, открытие больничного листа. Круглосуточно и без выходных. Запись по телефону 30 00 03.